Кеше татар теле бик яхшы беләсең. Бу сезнең идея тәрбияләндегез бит. Татар районында гомумән, анда бит татар районы, Бәрәңге районы, Мазарбаш авылы. Безнең гомумән мәктәп теге национальный школа дип аталган. Шулай бит. Шуңа күрә татарча укыдык без 5нче класска хәтле. Хәтта математикалар татарча иде. Аннан соң инде китте руска күчтек. Шуңа күрә безгә булган кадәр укытучылар бирделәр, сеңдерделәр инде. Үзебез дә әдәбиятны укып, татар телен укып үстек. Аллага шөкер дип әйтәсе килә. Әмма иде үскән чакта әти-әниләрең ничек бу йогынты ясыйлар идеме телгә, берәр киңәшләрен әйтәләрме, берәр сүзләр әйтәләрме? Киңәш әнидән урыс теле буенча миңа күбрәк керә, чөнки әни урыс теле һәм әдәбият укытучысы. Әтидән киңәш нәрсә инде? Төзүчедән инде киңәш була. Улым, бузылып йөрмә. Укы истәргә суга. Әйтик инде барсына өйрәттеләр инде. Төзергә дә өйрәттеләр, эшләргә дә өйрәттеләр, укырга да өйрәттеләр. Һәм шундан да без инде татарча сөйләштек һәр вакытта авылда. Менә бүгенге көндә дә зихенеңә сеңеп калган һәм бүгенге көндә дә синең өчен актуаль булган әти-әнинең балачактан биргән киңәше бармы менә шундай? Әле бүгенге көндә дә шуннан тайпылмый торган. Бер киңәш инде әти-әниләргә йөзгә кызыллык китермәс. Монсы күбрәк киңәштә түгел инде, монсы кисәтеп куйга ашаган күрә. Алар инде безнең уңышларга гел сөйнәләр иде бит инде. Шуңа күрә мин һәр вакытта шул безнең шундый ният белән эшләнә торган күп эшләр әти-әниләрне сөендерергә дип. Менә алар безнең өчен сөенсә, безгә дә рәхәт буладыр. Ничә яшьтә килде менә бу уй? Ул бит балачакта ул турыда уйламыйсың. Балачактан бирле менә безгә шундый әйбер сеңгән ул. Әйтеп килделәр инде. Менә балачак. Әбиләр дә шуны әйтәләр инде. Бабайлар да алар бит инде үзең беләсең, старый закалки диген. Менә Казанга килү теләге, хыялы балачактан киләдер инде. Юк, Казан нәрсә икән дә белмидем балачакта әле. Кая без бит инде анда әле хыяллар, кая башка яны җырламыйдыр инде 14 яшькә. Кызыксыналар именно нәрсәләр белән. 14 яшьтә менә шул кызыксыну китте татар эстрадасы белән. Мәсәлән, татар эстрадасына күтәрелеп килгән вакытлар шулай, 90-нчы еллар. Аннан соң безгә теге видеокассетлар килә башлады, аудиокассетлар тыңлый башладык. Иң беренче тыңлаган аудиокассета ул инде тулы язма, теге аның бернинди исеме юк. Подпольно гына язылганда инде каядыр үзебез. Фирзар Муртазин, Солянка диләр. Фирзар Муртазин, Фирзар Абый Муртазин ни иде? Кассетасы дип. Мин Салават дип әйтерсең дип көткән. Анда Бәррәңге шәшәге дигән җыр бар иде. Сез хәтерләсәгез. Ул инде безнең районга бигрәк тә якынрак. Бәррәңге районына. Шул якын булды инде шул җыр. Бәррәңге шәшәкләрен тыңлап, Култа җырлады инде шул җырны. Анын да җырладык. Аннан соң Салават абый Фәтхетдиновныкында әлбәттә барсында инде без тыңлап, җырлап, өйрәнеп, сеңдереп, теге үзебезгә кызыксынып, аннан соң инде бит ансамбльләр оешты авылда. Шунда катнашып, барыбыз да шул татар җыры белән кызыксынып, менә шул телне һәм өйрәнү һәм шуннан да әдәбиятта инде барсы да бергә катнашып безгә ярдәм итте. Телне саклап калыр өчен дип әйтәм. Мәдәният дип әйтергә. Бүгенге көндә шуның өстендә эшлисеңме? Үз гаиләңдә катгый рәвештә куелганмы менә шундый татар телен белү, татар телен өйрәнү, татар телендә сөйләшү? Әлбәттә катгый рәвештә әйтеп булмый, менә син өйрәнергә тиеш дип кызыксындырып гына белү кирәк. Юнәлтеп җибәрергә. Юнәлтеп кенә җибәрергә. Кызыксыналармы соң? Кызыксыналар. Менә малайга килгәндә инде әйтик, гаиләдә татарча сөйләшсәң, ул да кызыксына, ул да сөйләшә синең белән. Алар бит инде үзегез беләсез, күп очракта теге барсында аңлыйлар, ләкин әйтә генә белмиләр, теге эткә. Аңлый дигән. Әйтәген алым дигән кебек, шуңа күрә сөйләшергә кирәк. Ул һәрбер телгә дә кагыладыр дип уйлыйм мин. Чөнки телне шомартыр өчен, яхшыртыр өчен анда сөйләшергә кирәк ул телдә. Менә бары тик гаиләдә генә эшләп буладыр бу эшне дип уйлыйм мин. Синеңчә ничек менә теге төрле телләрдә шулай булырга тиеш дип әйттең дә, бары тик менә безнең милләткә генә хас нәрсә ул? Нәрсә турында сөйләсәң син? Менә безнең милләткә генә хас әйбер. Менә безнең милләт белән генә бәйле, безнең милләткә генә хас, безнең милләт белән генә теге ассоциация уята торган әйбер бармы? Бар, шәк. Шәк. Ризык. Эш пишмак. Монда да шоңа булмый инде.
татармала. Анысы инде берничек тә аерып алып булмый. Бу әйберне татар теленнән, милләттән. Гомумән. Менә үзеңнең беренче тапкыр Казанга килеп, менә монда шаккатмадыңмы? Теге татарча, менә күбесе әйтә, татарча сөйләшмиләр иде дип. Казанга килгәч берничә тапкыр бөтенләй шаккатып югалып калдым бу шәһәрдә. Чөнки инде без бит авыл балалары булгач, мондый зур шәһәрне күргәч, шуннан да син югалып каласың. Теге кичкенә генә бер үзеңне чебен кебек кенә итеп хис итәсең бу шәһәрдә. Аннан соң инде аның ниндидер менә әйтик культурный якларын күрә башлыйсың. Театрларга барып килгәч, шуннан да татар сәхнәсенә якынайгач, ул инде әйтик шәһәр сине ничектер үзенә тартып кирип китә. Шәһәр кешене үзгәртәме? Менә син бик теге ассызлыклап басып ясап әйттең, без бит инде авыл балалары дип. Бик зур йогынты ясыймы шәһәр кешегә? Әлбәттә ясый инде. Синең менә бу әйтик әйләнә тирә мөхит барбер сиңа йогынты ясый. Ләкин менә шул әйтик авыллыкны югалтмаска кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки авылда үскән безнең сыйфатлар, алар барбер менә безнең күңелдә һәм аларны бик үк үзгәртеп бетергә ярамыйдыр дип уйлыйм. Чөнки шәһәр әлбәттә инде шәһәрдә авыррак та ул яшәргә бер уйлаганда. Төптән уйлап карасаң. Төптән уйлап карасаң, монда сәкелергә кирәк. Менә син үзең авылда туып үсеп тәрбияләнгән егет, синең балаларың шәһәрдә туып үстеләр, инде үсеп киләләр әйме. Авылда туган бала һәм шәһәрдә туган бала нинди сыйфатлар белән аерыла? Ну, әйтик шәһәр балалары алар комнатнырак инде. Әйтик комнатный. Ничек соң инде ул? Нәрсәдә шагыла инде ул? Ну, без шәһәр баласы әйтик чыгасың, телисең икән, чыгасың урамга, көне буе йөрисең, шулай бит инде. Бер кеше сорамый син, кайда син, ничек? Без үзебезгә әйтик бинди шикләр, киртәләр, без әйтик табигатькә якынрак балалар булабыз дип. Мин шәһәр малае мәсәлән, теге бүлмәдә генә бикләнеп үстем дип әйтә алмыйм, шулай урамга чыгып китә идек, теге төзелешләрдә, гараж эшләрендә сикереп, күлләр табып, Казан суда су кыйнап. Ул элек булган бит ул. Хәзер менә шул. Хәзер барсы да үзгәрде инде, әлбәттә, элеккеге түгел. Әлбәттә, электә шәһәр балалары алар әйтик алар өчен алай курыкмаганнардыр дип уйлыйм мин. Хәзер әти-әниләр курка, шагайдыр чыгарып җибәргән, нәрсә булмасын иде. Нәрсә, ну, әйтик инде куркынычсызлык ягыннан ягыннан һәрберсе менә ничектер әйтик әти-әниләр куркыбрак торалар. Шуңа күрә барбер инде авыл баласы хәзер шулай ук шәһәргә якынлашты. Хәзер бит инде шәһәр авылга якынлаша, авыл шәһәргә якынлаша, шәһәр киңәя, әйтик аның территориясе үсә, һәм менә 30-40 чакрым шәһәрдән бу ерак арада түгел хәзер, шулай бит инде. Инде әлбәттә. Шуңа күрә һаман якыная. Шәһәр белән авыл арасы кыскара дип әйтик. Менә бу теманы да теге читтә генә калдырмый гәле куркынычсызлык ягыннан дип сөйләштек бит инде. Әти-әниләр күбрәк курка дип әйтәм. Көн сайын булмаса да көн аралаш төрле хәбәрләр килеп тора. Әллә нинди күңелсез әйберләр менә шул балалар белән бәйле. Моны нишләтеп була? Моны бу юнәлештә куркынычсызлык ягыннан ничек үзгәртеш кертеп җибәреп була икән моны? Нишләргә тиеш моның өчен? Халык